Поддержи ваши ручки! С праздником всех! Специально для татар козы новая песня. Татар козы. Эй! Громче, громче, громче! Давайте поднимем ваши ручки, дружечка, поддержим наших красавиц. Дуслар, не слышу вас! Эй! Споем дружно! Татар kızı, yollar oldu canımda, iğnenemin, taktım yarımda. Tatar kızı, yollar oldu canımda, iğnenemin, taktım yarımda. Зурахмет, Дуслар, еще раз всех с праздником. Эта песня была написана специально для конкурса Татар кызы. Ну что, алға барамыз, Дуслар, көңіліне көтереміз, кетті! Yüzlere, nurday balkın yüzlere, gönüller
de aşıklar Küstümesin var menge birge bulsunlar Алтын барыс премиясы лауреатлары Радик Ярулин һәм Айрат Сафин. Рәхмәт дуслар. Чекиләр бизә. Бу кызларыбызның йөрәкләрен алып киттеләр инде сразу үзләре белән. Молодцы чекиләр. Бик зур рәхмәт. Әйдәгез алкышлар Тамбархат. Безнең чекитләребезгә. Расим, вот мне очень интересно, вот на твой взгляд, какая она должна быть, татарка? Ну, менимче, по-моему, она должна быть красивой, скромной, милой, воспитанной, конечно же, да? Шулай бит. И готовить должна уметь. Нәк шундый кызларыбыз бүгенге бәйгедә көч сынаячаклар да иләс, беләсеңме? Менә әйдәгез, кадерле дуслар, менә шундый чибәр кызларыбызны бергәләп якынрак танышырга, сезне игътибарыгызны җәлеп итәргә тырышабыз. Әйдәгез әле, аларны якынрак танышып китер өчен үзләрен бирегә чакырабыз. Сезнең алкышлар кая? Дуслар, кая сезнең алкышлар? Молодцы! Давайте о них расскажем поподробнее. Конечно, я точно знаю, Ильяс, то, что они для нас и для наших гостей приготовили творческие номера. Вы готовы, нет? Аплодисменты, поддержите наших девушек. Молодцы, да. Киттек. Участница под номером 5, Хакимова Алия. Встречаем. Громче, громче хлопаем. Поддержим. Молодцы, алкыши. Хакимова Алия, 25 лет, занимается саморазвитием, преодолением себя и постоянно работает над собой. Именно под таким девизом она идет по жизни. Хакимова Алия, 25 яшь, айга төсәп атарга тырыш. Ләкмәсән, йолдызлар янында калырсың дип әйтә ул. Һәр вакытта белем үстерә, төрле һөнәрләргә өйрәнү һәм үз өстендә эшләү дигән девиз белән яши безнең кадерле Алия. Без әйдәгез алкышлар белән каршылый шушындай матур шибәр кызыбызны, дуслар. Участница под номером 2, Сабирова Лейсан, 22 года, очень любит детей, работает учителем географии. Жизнь моя обретает смысл только тогда, когда процветают мой народ, мой родной язык и моя религия, говорит Лейсан. Сабирова Лейсан, 22 яшь, балаларны бик ярата. Шуңа күрә ул география укытучысы булып эшли. Аның сүзләренчә, тормышының мәгънәсе ул үзебезнең татар халкы, татар теле һәм динебез чәчәк аткан вакытта дип безгә хәбәр итә. Әйдәгез әле алкышлар белән каршы алабыз сәхнәбез түрендә Сабирова Лейсан.
Лейсан, bravo! Ой, Лейсан, қыздырдың білсең, малай. Сізге шану, вам понравилось, нет? Участница под номером 4 Файзрахманова Алина, 17 лет. Студентка колледжа управления. Несмотря на свой юный возраст, очень талантлива и амбициозна. Доброжелательная, отзывчивая, аккуратная, заботливая, сдержанная девушка. Любит свою нацию и гордится ей. Қадірлі достар, иқтибар, біздің шышы конкурстарымыздың арасынан ең еш қонашышыларының бірісі Файзрахманова Алина. 17 еш, ярдәмшіл, қайғыртушан, түгел, игіліклі, сабыр һәм тыйнақ қыз. Тұрмыш мәғнәсі ғойләдә һәм балаларда деп саный. Үз милләте бик тә ярата һәм татар қызы болу белән бик тә ғорурлана. Әйдәгез, қадірлі достар, сәхнәміз түрендә Файзрахманова Алина! Алина Файзрахманова! Бірәгіз қарап тұрғыз, бірне шамағыр, шындай матур киімдер білен, күлмәклер білен, шындай матур тауышлары сізге бүләк етті. Қоя сіздің алқыштар шындай қызлары бізға. Дорогие друзья, в 2 часа состоится борьба на поясах. Все желающие можете пройти слева от сцены, вот там на островке. Милости просим на наш, так сказать, ринг. Это было сильно. Да, бик так, что біздің көрәшілер шекілі бик так ішілі болды, молодцы. Ильяс, әйтәсі келі, Алинаның жырларының тыңлап өткеннен соң, аны шу күлмәклеріне, аларның матуриті менен историясын битінде тарихын ұтып шыққаннан соң, менің көзім сәхнә артындағы бір яш шибәр қызға келіп түсті. Білесің ме, мен ойлағаным, ол шушы бәйгедә катнаша дип ойлағаным, әмма ләкин ол біздің катнашучы түгел икән бәйгедә. Ол шушы бәйгенең жюри әгъзасы икән. Сез аны кем икәнен белсәгез, өзім шибәр, өзім матур, шундай талантлы тавышлы, біздің мұңлы сандуғашымыз. Под ваши бурные аплодисменты на сцене заслуженная артистка Российской Федерации Республики Татарстан Наиля Патетова. Hayırlı dostlar, bayram